Assalamu алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Яңа гасыр каналында авыл андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Бүгенге чыгарлышта ничектә малларны ач калдырмаска, азнакайда кыен хәлдән чыгу юлын ничек хәл итәләр? Уңышы азрак булса да шикәрлелеге югары. Зәй районында тотлы тамырны казу белән бергә шималда эшкәртә башладылар. Алар элегелектән изге хайван булып саналган. Алтай маралы безнең якларда ничек көн күрә һәм нәрсәсе белән шок катырырга сәләтле. Ял итү урыны да табыш чыганага да ул. Узган атнада бакчачылар көнен билгеләп үттеләр. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Республикада бүгенге һәр баш терлеккә 20 сетнерга якын азык берәмлеге әзерләнгән. Бу эшнең корылыктан зыян күргән районнар өчен кыенрак булуы бәхәссез. Бертөк сатып алу бер хәл, ә менә силос һәм синажны читтән ташуы авыргарак туры килә. Иң күп зыян күргән Ютазы, Баулы, Азнакай районнары бер баш терлеккә 18-19 сетнер азык әзерли алган бүген. Мәсәлән, Азнакай районында терлек азыгын бүген дә читтән ташу оештырыла. 3630 тонна пешән кайтарылган инде. Моны акчага күчереп исәпләсәң, исең китәр. Авыл кешесендә булган мал туарыны да кушкач, районда терлек саны 30 мең башка җитә. Июнь ахыры, июльдә чәчкән техник культураларда тишелмәгән. Августта чәчелгәннәрендә бераз өмет бар диләр. Эре хуҗалыклар 16 мең тонна синажны сатып алган. Ә шәхси хуҗалыклар кыен хәлдән ничек чыгасың? Мондый эшләр бәрәкәт кооперативы аша эшләнә. Транспорт ягыннан кооперативка район администрациясе ярдәм иткән. Киләсе язмада авылдагы малларны азык белән тәэмин итү нечкәлекләрен бергәләп ачыкларбыз. Зилара һәм Сирин Хөснетдиновлар бүлек авылында иң күп мал асраучыларdır мөгаен. Үзләре әйтмешли, бу аларның гаилә бизнесы. Шәһәргә күченгәннәре дә атна сайын кайтып булыша икән. Эш сыердан башланган эшнең мондый юнәлеш аласын ул вакытта үзләре чамаладымы икән? 2000 елда без 3 баш мал белән терлек асрый башлаган идек. 3 баш савым сыеры белән 2016 елда шушы мини-фермалар программасына катнашып 200 мең акча алгачтын, шушы ферманы төзеп 8 баш мал белән башлаган идек инде. Хәзерге көндә, бүгенге көндә 20 баш савым сыерыбыз бар. Бөтенесе бергә инде 38 баш ире терлек малыбыз бар инде. Яшерин батырын түгел, быел төп кыенлык терлек азыгы кытлыгы. Бүген маллары көтүдә йөри, әмма анда да әллә ни шимшәнер әйбер калмаган. Үлен киеп бетте диләр. Шуңа көтүдән кайткач та ашатырга туры килә. Быел үз җирен булса да җитәрлек азык әзерли алмаган булырлар иде. Ә менә киләчәктә тракторны юнәтеп җирләр алырга исәпләре юк түгел Хөснетдиновларның. Инде исәптә бар, киләчәктә Алла бирсә, безнең инде яшьләр булгачтан ул вакытта пай җирләре бүлгән чагында без авылда түгел идек. Безнең шуның белән җирләребез юк инде. Безнең җирләр юк. Сатып алып, моңынчы эшләдек, но малларны һаман да арттырган чиракта техникалар алып, җир алып эшләргә исәбез бар инде. Хәзер Азнакай районында терлек асраучыларның күбесе бәрәкәт кооперативы әгъзасы булып тора. Җәй буе шушы кооператив 700 тонна пешән алып кайтып тараткан. Техника ягыннан район администрациясенең ярдәме зур булды диләр. Менә бүген дә Карабодай кырындагы саламны төреп авыл кешесенә өләшәләр. Яңа елга тикле ашатырга ярап тора инде Карабодай саламы да. Инде безнең бер фермерда инде 300 гектардан артык Карабодай басуы. Бу саламны җыеп, үзебезнең сөт биргән кешеләргә, үзебезнең районда бик кирәк булган кешеләргә кайтарып бирәбез. Үзебезнең бөтен ялланган техника белән игатасына хатып кайтарабыз. Личный подсобный хозяйстволарга, шәхси хуҗалыкларга дип әйтәбез инде, һәм фермерларга. Бәрәкәт кооперативы авылларда сөт җыю белән дә шөгыльләнә. Шуңа күрә пешән ташып табыш алу юк, үз бәясеннән бирәләр. Өләшенгән терлек азыгы шимал, ягъни сөт булып кире үзләренә әйләнеп кайта бит. Бу җәйдә сөт күләме дә 10%-ка кимегән. Көзгә таба бәясе дә 27 сумнарга җитмәсме дип фаразлыйлар. Инде 21 белән сатабыз без. Карма азык белән чагыштырганда 21 3 сузрак инде безнең өчен инде авыррак җитештерелә бит инде. Безнең инде хезмәт хакы юк инде эшләгәнгә күрә. Каплый алмый инде. Ит бәяләре белән инде маллар белән яшәргә була инде. Эшләгәч авыл җирендә эшләсәң, иренмәсәң бар да бар. Эшләргә генә кирәк. Терлек азыгын өеңә китереп биргәч сатып алабыз, рәхмәт диләр. Пензага кадәр барып үзләре пешән хәзерли алмыйлар бит. Башкача булмый да. Бер кеше дә килеп басудан, шәхси хуҗалык басудан саламында җыя алмый.
пешенен дә алып кайта алмый читтән. Без инде түгел яхшы контрактлар бар. Удмуртия яклары белән инде пешен ташу буенча Мамадыш ягыннан ташу да күп кенә әйттереп, Мамадыштан 40 кеше үзе генә барып, беркайчан да алып кайта алмый аны. Үзе генә решет итәргән проблема түгел. Менә бу алынган биналарда Бәрәкәт кооперативы терлек азыгы әзерләү үзәге булдырмакчы. Киләчәктә авыл кешесенә полиэтилен капчыклар белән генә таратачаклар терлек азыгын. Бүген сату өчен 100 тонна арпа, 70 тонна арышлары бар. Анысын Оранбур якларыннан кайтартканнар. 16 сум белән кайтабыз. Монда без прибыль ясарга дип кайтмыйбыз, а именно үзебезнең фермерларга булышу. Бу программа поддержки бар монда от главы совместно Бәрәкәт белән поддерживать итәбез. Шуңа шундый бәя белән сатабыз инде. Монысы нәрсә белән аңлатыладыр инде. Авылда кичкенә үгез бозауларын сатучылар арта башлаган. Кооператив бу юнәлештә дә дилбегәне үз колына алган. Сатарга теләүчеләрдән бозауларны үзләре алып, менә шушы фермада үстерә. Бүген ит бәясе сөтнекенә караганда уңайрак дип чагыштыралар авылда. Димәк, үзең үстерсәң дә табышы бар дигән сүз. Халык хәзер малны асрарга кыйбатка төшә дип әйтә. Бозауларны саталар. Шуңа без үзебезгә алып үстереп сатарга дип безнең нидә инде уйлауда, планнарда. Азнакай районының фермер һәм эре хуҗалыкларында 23 мең баш терлек бар. Алар да сенажын бөртеген күпмедер дәрәҗәдә читтән сатып алырга мәҗбүр. Терлек азыгы ташу әле бүгендә дәвам итә диделәр. Хәзер көнбагыш суктырырга тотынганнар. Быел бу культураны 7,5 гектарда чәчкәннәр. Уртача уңышы 15 центнер. Комбайнчылар әйтүенчә, әле ярый көнбагыш булды. Табышлы культура диләр. Килешәм, бөртеклеләр суктыруда әллә ни акча эшли алмадылар бит. Әлегә көнбагышның тоннасы 40 мең сум чамасы диләр. Шушы көннәрдә Сукайыш авылы янәшәсендәге кырда мегакомплекс төзеп, анда беренче сыерларны кайтарганнар. Димәк, сөт артачак. Аның өчен җитәрлек азыгын булу кирәк. Моны бүген район җитәкчелеге яхшы аңлый һәм хуҗалыкларга ярдәм итәргә тырыша. Бөртеклеләр уңышы гына түгел, икенче икмәк һәм тамыр азыкларныкы да тыйнаграк быел. Мәсәлән, бәрәңгедән 160 центнер уңыш алсалар, шикәр шөгендереннән 190 центнер җыела. Икенчеләр урак чорында бодайның җилемсәсе югары булуына сөенгәндер. Татлы тамырның да шикәрлеге югары икән быел. Эш башлаганда шөгендернең шикәрлеге 14-15%тан артмый иде. Быел 21-22% диләр әнә. Димәк, уңыш азрак булса да, шикәрнең чыгышы күбрәк. Зәй районы быелда 9 мең гектардан артык мәйданда үстергән аны. Һәр гектардан 228 центнер уңыш алалар. Көзгә культуралар чәчүне тәмамлаганнар. Мәйданнарны киметмәдек. Соңгы 10 елда барыбер уңышсыз калдырганы булмаган уҗымнарның. Хәзер иген игү ысуллары камилләште инде. Узган елга уңышның быел 3тән 1 генә җыелса да, 2010 елдагы кебек түгел бит барыбер. Зәй кырларына күз салсаң, әлбәттә моңа инанасың. Ләкте, ләкмеше. Байтак жаннал инде. Школдан да бирәләр, өйгә дә бирәләр, матикладык инде заманында. Хәзер рәхәт иде. Ну, хәзер комбайнда рәхәт инде. Аның комбайны да мощный. Шикәр шөгендере игүдәге кул хезмәтен Валерий кебек хәтерләүчеләр байтактыр әле. Хәзер әнә чит ил комбайннары белән һәр сменага 15 гектар татлы тамыр казыйлар. Быел да шөгендер казу август аенда ук башланган. Әмма ул вакытта туфрак коры, шөгендерне чыгарып бетереп булмый. Ошы киселеп кала иде дип искала Валерий. Башта авыр барды. Корые. Өсте ниткән, аста уже җир каткан. Менә бу жаңгырлардан соң более-менее китте хәзер. Корышыга инде булай да пичрак түгел ул. Әле алдан создадан аладыр икта бит. Хәзер Аллага шөкер инде. Бер-ике ел андый галәккәнебез юк. Яңгырның файдасы булган. Шөгендер тулысы белән чыгарылгач, уңыш күләме дә артып киткән. Ашауны китереп торалар, бушатырга машина көтәсе юк. Әле өстәвенә быел комбайннарда кызурак йөри. Шөгендере вак булгач югалтуларны киметү өчен шулай эшләнә. Һәр басуга кергәч тирәнлекне дә аерым килә усыралар ди белгечләр. Шәчүлек мәйданы безнең 9166, башка ел кысман тәшкил итә инде. Шөгендерне ала башлагач тагын безнең узган ел гектарына 486 центнер алган булсак, быел менә пока алган шөгендерләргә 2250 гектар алдык, 226 центнер гектарны тәшкил итә. Без инде бу шөгендернең булай булуын әле булай көтмәгән идек, Аллага шөкер дип әйтәбез. Бу кырда 300 диде бит. Бу кырда 300 бара торган була, төрле басулар бар инде. Менә южный склоннарда әзрәк, менә бу әгәрдәге инде төньякка карап торган басуларда күбрәк чыга торган була. Аннар җәйкен яңгыр юктсәктән локаль урын яңгырлар яугалап алды бит инде бар. Менә вакытында яуган яңгырларның файдасы бар инде. Быел Зәй шикәр заводына да реконструкция ясалган. Бу үз чиратында күбрәк шимал эшкәртергә мөмкинлек бирәчәк. 26-сында шикәр заводын җибәрдек.
Быйыл инде зур реконструкциялар үткәреп, почти 400 миллионлык инвесторыбыз акча кертеп, значит, без үзебезнең шушындай производительское действие итә торган бер узелны алыштырдык. Зур объем 400 миллионлык, 385 миллионлык эш эшләнде анда. Без хәзер завод белән 10 000 тонна эшкәртәбез. Менә безнең 8 000, хәзер 10 000. Но шуңа да карамастан, шөгендер тоже бик үзенчәлекле булды. Быел 20-21% шөгендердә шикәр күренә. Димәк, быел шикәр шөгендеренең уңышы кимерәк булса да, шикәрлелек арту бәрабәренә продукциягә кытлык үзен алай сиздермәс дияргә мөмкин. Бүгенге көнгә завод уже 12 тонна шикәр шөгендер эшкәртте. 8216 тонна шөгендер алды. Шөгендердән шикәрнең чыгышы 18,81% тәшкил итә. Гомумән, зәй игенчеләре республикада технологиягә бик нык игътибар биреп эшләүчеләр рәтендә. Узган көздән дә язлыкта да яхшы сыйфатлы орлыклар гектарына 120 килограмм тәэсир итү көчендәге ашламалар кулланып чәчкәннәр иде. Ул кадәр ашлама коры елны эшли дә алмагандар. Аның каравы, киләсе ел уңай килсә тик ятмас. Быел инде үзебезчә гел комплекслар белән чәчербез дип, шулай итеп эшләдек тә инде яз көне. Аннан соң инде теге кышкы карларның җиргә суңуы безне сөендергән иде инде. Аннан соң ташулар булмады бит инде. Берничә мотор иттереп яңгырлар яуды бит. 6 майда соңгы яңгыр яуды районыбызда, район күләмендә дип әйтәсем килә. Аннан соң инде менә агрономларыбыз, белгечләребез хисап алып барганча, кайбер басуларга җәй буена май башыннан менә урып җыю эшенә кергәнчә хәтле 6-7-8 мм төшкән басуларыбыз бик күп булды. Булай инде менә май, июнь, июль, августның 9-8-ендә без урып җыюга кирип киттек. Шул 3 айга 55-57 мм яңгыр яуды. Иң мөһиме, белгечләр дә, механизаторлар да үз урынында. Тиешле булган эшләрнең барысында башкарганнар игенчелектә. Агрокөч җәмгыятендә бүген иң алдынгы техника һәм технологияләр дибез. Бу үз чиратында Зәй районы фермерлары өчен дә үрнәк бер өлге булып тора. Соңгы елларда фермерларыбыз бик нык тартылды технологиялар буенча. Безнең инде һәр ашламасыз чәчүче, теге инкрустация салмаган семенасыз чәчүче, андый әйберләр хәзер уже менә 100% битердик дип әйтергә була. Безнең күпчелек фермерлар шул агросилның семенной заводыннан хәзер алып чәчәләр. Шул фуражга ясап алып. Шуңа күрә инде менә хәзер бит яңа техникалар алу мөмкинлеге бар. Республикабызда бит шул 40-60, 30-70 программалар булды. Хәзер инде фермерлар теге электән калган, значит, КПИ-4 белән культивация ясап, анда теге ремонтланмаган силка белән чәчү дигән әйберләр юк. Хәзер инде алар да высокий технологиядә бүген аны күрсәтә. Фермерларның уңышы безнең агрофирма уңышыннан ким булмады. Моннан 15-20 еллар элек гектарыннан 20 центнер бөртеклеләр җыеп алучылар куанырлар иде. Хәзер коры елны да алалар бу кадәр уңышны. Монда шикәр шөгендеренең чәчү әйләнешенә куелуы да этәргеч бирәдер. Быел яңадан 1000 гектарда борчак, арышта үстергәннәр. Игенчелектә бу адымда туфракны дәвалый һәм байыта торган алым булып тора. Бүген Татарстанда 950 бакчачы җәмгыяте һәм шуларга караган 327 000 кишәрлек исәпләнә. Берәүләр өчен ул берничә сутый җир, ял итү урыны гына булса, керемнәре аз булган кешеләр өчен өстәмә керем чыганагы да әле. Соңгы 4 елда хөкүмәт тарафыннан бу өлкәгә игътибар аеручы артты. Бакчачылар өчен махсус ярдәм программалары да шактыйга җыела. Сентябрь башында бакчачылар көнен зурлап билгеләп үтүдә традициягә кирип китте. Быелгы бәйрәм чарасыннан безнең репортаж. Чудо. Я хочу развести несколько сортов. Сейчас пробую, ну что понравится, то и выберу. Шикарный. 4 сентябрь көнне Агросәнәгать паркында Татьяна Тажетдинова кебек шак катып йөрүчеләр шактый булды. Ел сайын сентябрь башында үтә торган бакчачылар көнендә 20ләп Казан виноградчысы үзләре үстергән җимешләре белән халыкны сыйлый. Әлеге күргәзмә татлы җимеш үстерүчеләрнең еллык эш нәтиҗәсе. Бер караганнан виноград өчен бу быелгы җәй яхшы инде. Ну, бик эссе булган вакытта авырулар күп җыела. Мучнистый роса, ложный роса дип атала торган мильдию, аидин дигән авырулар чыкты бик. Былтыр элек булмады андыйлар. Быел бик күп булды. Атна 10 көнгә иртәрәк өлгерсә дә җимеше күп булды ди Рөстәм Гомәров. Башка бакчачылар да быелгы җәй уңышлы булуын ассызыклыйлар.
Погода нам позволила вырастить хороший урожай. Һава торышы быел бай уңыш үстерергә мөмкинлек бирде. Бик күп алма, груша, виноград булды. Без монда кыяр, патиссон, борыч алып килдек. Бәрәңге, конечно, быел әзрәк вагырак булды инде. Яңгырлар яумады бездә. Но башка культуралар яхшы булды. Үзебезгә җитәрлек, Аллага шөкер. Алексеевск районының Кызыл Бәрән авылыннан килгән Илья Сергеев соңгы вакытта җиләк үстерү белән мауга башлаган икән. Үстергән җимешләрен сатарга да нияте бар. Әле пока икенче елыбыз гына, планнарда тагында күбрәк үстерергә. Менә шулай Татарстан халкы кем гаиләсе өчен, кем сату өчен җиләк-җимеш, яшелчә үстерү белән шөгыльләнә. Үзгәртеп кору чорларыннан соң күп бакчачылыклар таркалып беткән иде. 2017 елда хөкүмәт бу өлкәгә кабаттан үзенең игътибарын юнәлтте. Бакчачыларга махсус ярдәм программалары да булдырылды. За 5 лет из республиканского бюджета выделено 2,7 миллиарда рублей. Это и подъездные дороги, это и обеспечение водой, электроэнергией, площадки ТБО. И эта программа будет продолжаться, потому что вот эта категория, она на самом деле нуждается, и это очень нужно для тех людей, которые сегодня не только отдыхают, они там работают, возделывают там овощи, ходят в баню, все остальное, да. Вот с искренними пожеланиями, успехов поздравляем вас с Днем садовода. 20 районда 950 үзләренең җәмгыятьләрен алып баралар. Һәм аларда бүгенге көндә 327 мең участок билгеләнгән. Аларның барлыгы 30 мең гектарда бу җирне биләп торалар. Хәер, бакчачылык җәмгыятьләренең җитәкчеләре дә үз эшләренә бик җитди карыйлар. Быелгы бәйрәмнән алар да читтә калмады. Саллы бүләкләргә лаек булдылар. В своем СНТ также я за 10 лет работаю. Мин бу бакчачылыкта инде 10 ел эшлим. Бөтен электр кабельләрен алыштырдык, 2 скважина казыттык. Бакчачыларга ярдәм программасы буенча су башнясы да куйдырдык. Азат Гыйльфанов яшь булуына да карамастан инде бакчачылык рәисе булып тора. Бакчаларда электр чыбыкларын башка кирәк-ярак урлаулар чоры нәкъ аның балачагына туры килгән. Сарман районында 2000 бакча, бөтенесе дә ташланды хәлдә иде. Әкренләп менә 3-4 ел инфраструктуралар күбәя башлады, рәтләнә башлады һәм бакчачылар күбесенчә кайта башлады бакчаларына. Программа буенча безнең водонапорный башнялар куела башлады, скважиналар бурит ителә, юллар салына. Бик күп файдалы эш эшләнә. Бик зур рәхмәт программа өчен безнең правительство президентка. Татарстанда бакчачы оешмалары барлыгы 30 мең гектар җирне алып тора. 3 ел эчендә генә дә бакчачылар өчен махсус рәвештә 125 километр юл төзелеп, 250 километр электр чыбыгы сузылган. 950 бакчачылык өчен бу күп түгел әлбәттә. Шуңа күрә дә бакчачыларга булганының кадерен белеп, уңышларын үстерергә, ә җитәкчеләргә инде моның өчен шартларны тагын да яхшыртырга көч-куәт һәм финанс мөмкинлекләр телисе генә кала. Табигатьне саклау, хайваннар дөньясын торгызуга бәйле сораулар көннән-көн актуальләшә бара. Әлегә максатларны күздә тотып, хәтта махсус дәүләт оешмалары да булдырылган. Шуларның берсе хайваннар дөньясын саклау өлкәсендә инновацион технологияләр куллану үзәгенең махсус проекты буенча 2012 елда Татарстанда беренче марал фермасы оештыралар. Белгеле, чит җирдән алып кайтылган хайваннар безнең як шартларына яраклаштыру өчен күп көч һәм хезмәт куярга туры килә. Таулар арасында көн күрергә күнеккән маралның тышкы кыяфәте үк аның затлы, үзенчәлекле җәнлек булуына сызыклый. Шулай да, нинди хайван икән марал? Нәрсә белән туклана һәм үзен ничек тота? Аларның асрауның файдасы бармы? Буларның барысы хакында хәбәрчебез Рузилә Фаттахова сөйләр. Татарстанда кичкенә генә Алтай дип әйтсәң дә буладыр, әлеге искитмәле урынна. Яшелүзән районының Нурлат авылы кырыендагы иксез-чиксез кырларда үзенчәлекле марал фермасы урнашкан. Монда инде 9 елдан артык булан үрчетү белән шөгыльләнәләр. Шунысы кызык, иректә марал нибары 10-15 яшькә кадәр генә яшәсә, тоткынлыкта исә аларның гомер узынлыгы 20-25 елга кадәр җитәргә мөмкин. Алтайдан кайттылар маралларны, беренче маралларны. Безнең зонада проживайтлар юкмы дип инде. Бу җәнлекләр элек бездә дә яшәгән дип әйтәләр инде буларны. Сар вакытында шуңа күрә бөтен восстановиттеләр аларны. Аларга возможность бар монда. Алтайда белән безнең природные условия почти беттерде бит инде. Шуңа күрә прижились, яшиләр. Фермада җитлеккән җәнлекләрне иреккә чыгару өстендә дә актив эшлиләр.
Хәзерге вакытта Татарстанда маралларның саны әкренләп арту ягына таба бара. Яшел Үзәннән кала иң күбе Алексеевск һәм Мамадыш районнарында икән. 2018 елдан бирле буланнарны чит регионнарга да җибәрәләр. Быел шулай ук планнарында якынча 10-15 баш маралны иреккә чыгару. Бүгенге көндә 74 баш санала бездә. Буланнар 15 булан баласы туды быел. Алар бала тапканда, тавырасына китеп табалар, без аларны күрмибез дә. Качкана күрәбез аларның кая балалар булганнарын. Көз айлары буланнар өчен аеруча әһәмиятле. Парлашу чора. Хайваннарның көчсезләре әлеге вакытта гомуми рәтләрдән төшеп калса, иң көчле баһадирлар булан гаиләсенең хуҗасына әверелә. Юкка гына марал элек-электән үк затлы, хәтта изге хайван булып саналмаган. Озын, эре мөгезләре генә дә нитара. Ел сайын яз көне марал үзенең мөгезләрен салып ташлый. Бераз вакыт үткәч исә алар кабаттан үсеп чыгалар. Biz bulan mөгезләр белән алар бик ат шөгыльләнмибез. Алар менә март-апрель айларында мөгезләрен салдыралар. Салдырган мөгезләр без җыеп барабыз, конечно. Аларны сдавать итәбез Казанга для изготовления сувениров в основном бара ул. Фермада буланнарның яшәү рәвеше гадәти табигый шартларга яраклаштырылган. Шуңа да аларның төп азыгы кырда үсә торган үлән һәм печән. Ләкин моннан тыш маралларны бодай, арпа, солы кебек бөртекле культуралар белән дә сыйлыйлар. Ә кыш көне аларга җәйдән калган табигый витаминнар каралган. Елның салкын вакытында тукланыр өчен үләннәрне махсус киптереп әзерләп тә куйганнар инде. Фермада эшләүчеләр сүзләренчә, буланнарны тукландыру өчен көненә 150-200 килограмм чамасы азык китә. Бу буланның исеме Захар, аның иң яраткан ризыгы алма. Захар, алма, алма. Алмадан кала алар әле тагын кишер, кукуруз һәм печән ашыйлар. Буланнардан кала фермада тагын кыргый кошлар да бар. Мисал өчен фазаннар күптән түгел генә әле бала чыгарган. Әлеге төр кошлар бик үзенчәлекле. Ата фазан үзенең матурлыгы белән әкияттәге тәвә кешен хәтерләтә. Аның тышкы кыяфәтен әйтерсеңлә рәссам үзе иҗат иткән. Ә менә ана кошлар үзләренең гадиликләре белән аерылып торалар. Тукландырырга фураж бирәбез, комбикорм бирәбез аларга, яшелчәләр бирәбез, аны. Естественно, аз яхшылар тавыклар кебек кыргый шартларда алар бик яши алмыйлар, конечно, алар бит чалмыйлар, алар утырып кына торалар, шуңа күрә аларны tilkilәр тота. Фермадагы кырүдәкләре дә инде кешеләр янында көн итәргә әкренләп күнегеп киләләр. Кыскасы тиешенчә тәрбия, ашату, махсус шартлар булдыру биредәге һәрбер җан иясенә дә файдага гына. Кулга ияләшкәннәре белән бер рәттән фермада әле ерткыч кошларны да күрергә мөмкин. Карчыгалар шулай ук яралы бөркет тә монда очраклы рәвештә килеп эләккән дияргә була. Бу орел могильный безнең машина астына эләгепме, кайдыр яраланган, аны безгә алып килделәр для восстановления. Бер ай гына ул бездә ияләштене хәзер. Biraz gene bana açırgada mataşa. Eğer de vasıtanamayı çıkıpsa biz alıp çıkarıp çevirezin de boliga yanından. Yaştırıp tuzu bunu tutup getirdiler indi bizge şulayık. Yaralangan kış ol. Baganaga verilip kırılasını sındırgan. Uzu ol bunda 2 yıldan beri tıra. Vasıtanamayı telmi. Потому что kırılasını üstleri bulmuyor bitinde. Ну пока yaşay, aşıy, geçe. Kübürek it tutlarını şulayık. Arılga şatkan kebe şunday it. Tavuk iti birebiz. Әміне оппак, йомшак куяннарны айруча балалар ярата икән. Кроликлар айрым читлекләрдә көн күрә. Араларында ак, сыры, кара, хәтта катнаш төслеләре дә бар. Табигаты буенча куян куркак булып саналса да, мондагылары инде кешегә ияләшеп тә беткән. Аларны рәхәтләнеп тотып та, сыйпап та була. Үзенчәлекле җәнлекләрне күрер өчен фермага хәтта ерак җирләрдән дә килгәлиләр икән. Рина табый әйтүенчә, ял көннәрендә туристлар айруча күп була. Бигрәк тә балалар өчен кызык һәм мауктыргыч экскурсияләр уздыралар. Ферманың читендә кичкенә генә плотина да бар әле. Гаилә белән ял итү, балык тоту өчен менә дигән урын. Плотина дип былтыр ана виш госбюджет программа белә плотинаны төзәттеләр. Яңадан яхшы плотина инде балык җибәрдек. Карп, сазан, толстолобик. Бесплатная рыбалка немезендә. Су чиста, яхшы, яйкене быел кызы булды, күп кеше күп су инде. Лодка да барында безнең. Мондагы һәрбер җан иясе дә, гүзәл маралмы ул, бераз куркыныч карчыга яисә куркак куянмы, барысы да үз дөньясы белән яши. Үзенә генә хас үзенчәлекләре белән шаккатыра. Шуңа да биредә табигатьнең бөтенләй икенче, безгә таныш булмаган яклары ачыла.
Озын сүзнең кыскасы 1000 тапкыр ишеткәнче, 1 тапкыр үз күзләрең белән күрүең яхшырак. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын рус телендә Гүзәл Хөсәйнова алып барачак. Борчыган сорауларыгызны, теләк тәкъдимнәрегезне WhatsApp номерына язып җибәрә аласыз. Аралашып яшәргә, исәнлектә күрешергә язсын.